«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Глупость. Ахмаклык. Собственная глупость. Үзебезнең ахмаклык. Собственная глупость. Үзебезнең ахмаклык. Родители школьников из башкирского села объяснили фото детей в коровнике собственной глупостью. Башкорт авылы укучыларының ата-әсәләре һыер һарайындагы балалар фотоһын үзләренең ахмаклыгы менән аңлата. Родители школьников из башкирского села объяснили фото детей в коровнике собственной глупостью. Башкорт авылы укучыларының ата-әсәләре һыер һарайындагы балалар фотоһын үзләренең ахмаклыгы менән аңлата. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».